Республиканың койбір шәһәр районларында яшәүчеләр даруханәләрдә тән температурасын үлчитерган гадәти градусникларның булмавына назарлана. Түбән Камада да даруханәләрдә сатуга чыгарылу белән аларны тиз арада сатып алып бетерәләр икән. Ә бит сезонлы авырулар арткан, өстәвенә коронавирус йогышы куркынычы көчәйгән шартларда градусникларга күпләр мохтаҗ. Белгечләр моны ни белән аңлата? Проблеманы Түбән Камадагы коллегабыз да өйрәнде. Sizde gradusniklar var mı hazır? Yok. Aha, niye işin yok? Başan alıp bitirdiler. Yönde yok. Alar. Фармацевтлар белдирүенчә, градусниклар хәзер бик популяр товар. Түбән Камалар тән температурасын үлчи торган җайланмаларны киштәләрдән кайту белән алып бетерәләр икән. Градусниклар bizde где-то bir-iki atına вообще-то келгәннәрдә электронныйлар. Так, алар булды безнең 199 сумнан. Но пока складта юк. Келгән где-то 5 штук, наверное. Bir-iki көндә алып бетерделәр сразу, потому что сорыйлар кешеләр. Даруханәләрдә градусникларның берничә төрлесе тәкъдим ителгән, иң популяры гади терекөмешле җайланма. Шулай ук электрон градусник та бар. Соңгысын да берничә ноктада гына очраттык. Бәяләре төрле. 248 рублей. А вообще часто спрашивают? Со скидкой 198. Товарга сорау арту сәбәплеме градусникларга бәяләр интернет кибетләрдә дә өскә үрмәләгән. Мисал өчен гади градусник 500-дән алып 800 сумга кадәр тора. Электронын 500 сумнан кимрәк бәягә дә очратып була. Фармацевтлар бу күренешне начар вирус килүе һәм суык тию авырулары чоры җитү белән бәйли. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, Яңалыклар.